Кырына әйләнеп чыккан инде Иван Веселов. Ул 40 елдан артык тракторда эшли. Тәҗрибәсе зур булса да, басуга булай иртә чыкканы булмый. Кыр әзер бик яхшы, рәхәтләнеп эшләргә мөмкин. Атабай хуҗалыгы 1700 гектар җиргә ия. Күп өлешенә бөртеклеләр чәчәләр. Әлегә тырмалыйлар, ашлама кертәләр. Безнең ашламалар җитә, техника безнең кыш көнне рәтләнеп беткән иде инде. Шуңа күрә без беренче ниләрдән кояш чыккач уже кырда готовый булып чыктык инде. Монсы шәхси фермер кырлары Мансур Булатовның эшчеләре дә инде кыр түрендә. 350 гектар җирдә эшкәртергә быел исәбем бар. Иртә чыккан юк иде, конечно, инде быел иртәрәк булды. Җирләр өлгергән. Күреп торасыз, тракторлар җөрей, әйбәт. Ничесен, бездән генә тормый. Лаиш районында быел язгы кыр эшләре 18 март көнне башланган. Чагыштыру өчен былтыр беренче тракторлар кырларга 18 апрельдә кергән булганнар. Аермасы 1 ай. В ближайшее время Якын киләчәктә һава торышы әйбәтләнеп, язгы чәчүлек җирләре әзер булганын көтәбез. Аннары чәчү эшләренә тотыначакбыз. Татарстанның барлык районнары да диярлек кырларга ашлама сибә. Тырмага чыгучылар арасында республиканың көнбатыш районнары күбрәк. Бүгенге көндә безнең республикада 13,700 трактор бар. Шуның 11,000 язгы кыр эшләрендә катнашачак. Республиканың бөтен районнарына специалистлар чыгачак. Алар безнең техникадан төзелештерген чәчү агрегатларын, тырма агрегатларын караячаклар. Агрегатлар әзер, хәзер чират табигатьнең әзерлегендә ди авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре. Лаиш районыннан Рания Абдрахманов, Александр Лабанов, Яңа гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа гасыр каналында дөнья күргән җылы эзлиҗоннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.